Тилләр комиссиясе татар телендәге ул токталарда мәгълүмати күрсәткечләрдә юл һәм торак йортларының илмә токталарындагы хаталарны ачыклау өчен конкурс тәкъдим иткән иде. Республикада 3нче тапкыр үткәрелгән бәйге җиңүчеләре белән Ләлә Зәйнуллина күрешеп кайтты. Иң мөһиме, республика халкының бу конкурсны уздыруны хуплауы бик куанычлы. Әлеге бәйгенең төп юнәлеше хаталарны төзәттерү этабына кадәр җиткерү. Безгә килгән мәгълүматлар буенча 10 меңнән артыграк шушы хаталы видеоязмалар килгән икән, 9 меңе төзәтелгән дип әйтәбез. Әле ул без бу эшнең экваторын үттек дигән сүз түгел. Әле бәлки киләчәк эшләтешнең бик аз өлеше генәдер, әмма ләкин ел сайын менә шулай 3-5 мең күләмдә шушы хаталарны табып, аларны төзәтеп, беренче мәгълүматны урнаштырганда да аны хатасыз төзегрәк урнаштырырга тырышырга кирәк, һәм без менә Әдәбият сәнгать институты белән инде бик күп белешмә материаллар да җибәрдек районнарга бу мәсьәләдә. Дөрес язсыннар өчен, чөнки һәрбер хатаны төзәтү шулай өстәмә чыгым инде. Татарстанда татар телендәге илмә токталарда хата табу буенча конкурста катнашу өчен Татарстан дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталында теркәлергә яки халык контроле мобиль кушымтасыннан файдаланырга кирәк иде. Бик актив җиңүчеләр булдылар. Чөнки менә Чаллыдан безнең берничә кеше ел сайын катнашалар безнең конкурста, и быел да алар катнаштылар. Алар менә организацияләрнең исемлектә хаталар табып, алар безгә халык контрольгә җибәрәләр. Әлеге кушымта аркылы конкурстан тышта хаталы язмалар булуы турында мәгълүмат килә. Зур ил булгач, биредә күп милләтләр, күп телләр катнашында баргач, үзеңнең теленне генә өстенлек биреп, аны махсус аны гына саклап калу белән шөгыльләнеп булмый. Без бит инде хәзер республикабызда рус теленнән калашу яки татар теленнән тыш яңадан без удмурт, мари телләре белән дә ул халыкларның милли традицияләр һәм телләрен сакланышы белән шөгыльләнәбез. Быелгы бәйгегә гомумән алганда 33 муниципаль берәмлек, 83 учреждение һәм предприятие үз эшләрен җибәргән. Быел әлеге бәйге инде әйтеп кителгәнчә тагын да киң масштаб алды. Институт традицион рәвештә халык контроле дәүләт мәгълүмат системасының исемнәр һәм язуларда хаталар категория секцияларында конкурсның баш модераторы вазифасын башкарды. Барлык материаллар җентекләп каралып, быел 5 номинация буенча җиңүчеләр билгеләнгән. Алар бүген үз бүләкләрен алды. Әлеге бәйге шулай ук Татарстанда җитештерелгән товарларны бизәү, республика территориясендә урнашкан биналарны матурлаганда, фасадларында милли бизәкләрне куллануны җәлеп итүгә юнәлтелгән. Зәй шәһәренең Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясын төзекләндергәндә ички яктан да тыштан да нәкъ менә миллилекне булдыруга өстенлек биргәннәр. Быел безнең гимназиябезнең бинасында капиталь ремонт үтте. Шул ремонт вакытында без шушы татар орнаментларын, гореф гадәтләренә чагылдырышлы рәсемнәр кертергә тырыштык. Шул чарада катнашып, без үзебезнең татар гимназиясының бинасын тышкы кыяфәтен, ички сурәтләрен конкурс әгъзаларына җибәрдек. Илмә токталар телебезнең көзгесе, хата кимеми артканнан арта бара. Димәк, бу өлкәдә эш дәвам итә. Ләлә Зәйнуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.